Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Алар бүгін қойнар сусыз һәм ашарға пішіру үшін уңайлыкларсыз қалған. Алда 3 көн ял. Газ қоя кеткен. Пушкин урамы 37-ші йортта яшәүчеләр кичәдән бирле газсыз утыра. Бүгін иртән уйлаган едім, что мені если автоинспекция туктатса, то они меня обязательно жибәрәләр. Халыкара хатын-кызлар көне якынлаша. Юлларда ханымнар вә туташларга айрым хөрмәт. Второго вакытында ise демек biz пунктуальность кыстырып алабыз. Чөнки дөньяның иң пунктуаль чарасы булса бер кем суга калмый. Изге гамәл. Әлмәт мөхтәсибәте оештырган ифтар мәҗлесендә мөселманнар бердәм авыз ачты. Пушкин урамы 37 адресы буенча яшәүчеләр кичәдән бирле газдан изелгән. Сәбәбе авария яки планлаштырылган эш түгел, халык ни өчен мондый авыр хәлдә калганнарын Алсу Әхмәтҗанова белә. Газ кинәт һәм кисәтүсез сүндерелде диялеге йортта яшәүчеләр. Берничә гаилә кайнар су һәм ризык әзерләү мөмкинлекләреннән мәхрүм калды. Булар барысы да халык фаразлаганча газ хезмәте хезмәткәрләре өчен ишеге еллар дәвамында ябык булган бердән-бер фатир аркасында. Йортта яшәүче Рушан Сафиуллин хәбәр иткәнчә, кичә бу фатирда яшәүчене ашыгыч ярдәм машинасында алып киткәннәр һәм хәзер ул Әлмәт психоневрологик диспансерында. Ул анда күпме балачагы билгеле түгел, дип борчылалар. Эту женщину закрыли в ПНД. Бу хатын-кызны психоневрологик диспансерга ябалар. Качан чыгарылачагы да билгеле түгел бит. Бәлки бер айдан соң чыгарылар, юнып та булмый. Кичә эштән соң кайтып ашарга да пешерергә мөмкин түгел. Ә һәр катта бездә икешәр сабый бала яши. Безгә нишләргә? На каждом этаже у нас в подъезде, на каждом этаже по 2 грудных ребенка. Хоть бы предупредили через жителей как-то. Алдан әйткән булсалар да бер хәл булыр иде. Юк бит әйтүче юк. Хәбәр калдырсалар да була иде. Приходили. Позвоните, когда вам будет удобно. Күршеләр әйтүенчә, бу хәл озак дәвам итә. Хатын-кыз барлык куркынычсызлык таләпләрен соңга сукмый. Регламент буенча эшләп, газ хезмәте газ линиясын тулысынча ябарга мәҗбүр булган. Чөнки бер фатирда тикшерелмәгән җиһазлар бөтен йорт өчен шартлау куркынычы булдыра. Куркынычсызлык барыннан да өстен, ләкин күршеләр өчен бу куркынычсызлыкның бәясе бик югары булып чыкты. Надо какие-то меры принимать, чтобы... Безнең арада нинди генә кешеләр юк. Нигә без алар аркасында шушындый хәлдә калырга тиеш әле? Я судка бирергә аларны, я МЧС хезмәте үз өстенә алсын. Каких только неадекватных нет людей. Халык әйтүенчә, газ өзүнең төп сәбәбе әле билгесез. Алар бүген кайнар сусыз һәм ашарга пешерү өчен уңайлыкларсыз калган. Ә алда 3 көн ял. Хәзер алар кая барып торуны уйлыйлар. Соңрак безгә хезмәт күрсәтүче оешма хезмәткәрләре дә кушылды. Бу хәлне беренче күрәбез ди алар. Вот именно с газом первый раз. Обычно у нас были по электрике вопросы, то есть она отправляла запросы, что кто-то вмешивается, кто-то там что-то присоединяется. Вот такие вопросы были. По газу первый раз. Халык арасында газ хезмәте хезмәткәре дә бар иде. Ул халыкка аңлатты. Аларның күп фатирлы йортының манометры газ басымын тотмый. Проблема системада газ чыгуда диде. Моны хәл итү өчен мөмкин булган авария урыннарын тикшерергә кирәк. Газ сүндерелгәннән соң бер көн узса да халык әле дә кайчан газның янәдән ялгаулары турында төгәл җавап ишетмәгән. Алар ял көннәрен тыныч һәм үз фатирларында үткәрерләр дип үмитләнә. Алсу Әхмәтҗанова, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Мактамалылар чистартылмаган кардан зарлана. Кыш дәвамында тракторны ишек алдында халык бер генә тапкыр күргән. Кар катлама кеше биеклегеннән югарырак. Юллар узышлы түгел. Идарәче оешма безне соңга сукмый дип зарлана халык. Бу әле барлык проблемалар исемлегенең башы гына. Җирле халык белән Алсу Әхмәтҗанова очрашып кайтты. 4 марта. Нижняя Мактама. Улица Некрасова. Район Миража. Магазина «Мираж». Посмотрите, что творится с дорогой. Машина водоканала КАМАЗ 27-тонник не смог заехать, чтобы почистить. Бу видеоязманы безгә Түбән Мактама Некрасов урамындагы 30-нчы йортта яшәүче ханым җибәрде. Анда күп фатирлы йорт канализациясын суыртырга килгән йөк машинасының ишек алдына уза алмауына дәлил. Вот ровно час он заезжал и выезжал. Нәкъ менә бер сәгать азапланды, машинасын чыгара алмыйча. Бу вакыт эчендә кемгәдер аварияны бетерүдә ярдәм итәргә мөмкин иде. Бензин дә эш вакытында әрәм ителде. Барысы да безнең юлларның булмавына бәйле. Юллар бездә кыш буена бер генә тапкыр чистартылган. Один раз чистили, да.
Безнең ишек аллары киртәләр полосасына үрелде ди халык. Хезмәт күрсәтүче ЖЭУ-11 оешмасы алардан килгән гаризаларга бөтенләй җавап бирмәделәр. Бу көннәрдә яшәүчеләр ишек алдына чыгарга һәм подъезд юлларын үзләренә чистартырга мәҗбүр булган. Халык белән очрашуга барганда без 11-нче дәрәҗә компаниягә бу адрес буенча булган проблема турында хәбәр иттек. Урында эшләгән вакытта трактор табылды. Бер проблема хәл ителсә дә, шешелмәгән сораулар исемлеге хайран булып чыкты. Авырткан урыннарының берсе подвалның торышы. Кадрлардан күренгәнчә, сыену урыны коры, ләкин өлкән яшьтәге кешеләр, инвалидлар керә алмый, чөнки монда баскыч юк. Ә Некрасов урамы 46-нчы йортта яшәүчеләр канализация турбасын алыштыру кирәк ди. Менә отмостка астында сыныганың железный труба. Вот шунда забивательләр дә все. Некрасов урамы 42 адресы буенча яшәүчеләр дә форсаттан файдаланып, аларның подвалында озак еллар су торуы. Нәтиҗәдә фатирлар дымлы булуы турында сөйләделәр. Безнең подвалда сыйрыз, беренче этажда торабыз. Мин ишәл шикәрен җире йөрәк, тын ала алмыйм сыйрыздан. Абыйлар бөтенесе күгәргән. Әлеге йортларда яшәүчеләр белән очрашканнан соң без 11-нче дәрәҗә оешма директоры Ольга Гребневага кабат мөрәҗәгать иттек. Ишек алды территориясен механизацияләнгән чистарту агымдагы елның 25-26 февралендә башкарылды. Нәкъ менә юллардагы колея чистартыла. Җылыну һәм кар өрү сәбәпле асфальтка кадәр юллар чистартылачак. Ә баскычка килгәндә ул йорт проекты белән каралмаган. Әмма бу сыену урыны булгач, агымдагы елның 30 апреленә кадәр баскычлар конструкциясе куелачак. Некрасов 42 адресы буенча урнашкан подвал бүлмәсен бүген генә тикшердем, чиста һәм коры хәлдә ул. Алсу Ахмаджанова, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Изге Рамазан айы дәвам итә. Мөселманнар таң беленгәннән башлап кояш батканчы уразалар тотып җәмәгать белән ифтарлар кылалар. Әлмәт районы мөхтәсибәте быел да тантаналы зур ифтар мәҗлесе оештырды. Чарада безнең хезмәттәшләребез Инҗи Хәсәншина да булып кайтты. Сүз аңа. Тантаналы ифтар мәҗлесендә Татарстан Республикасы мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин, Татнефть компаниясе, Әлмәт муниципаль районы хакимияте вәкилләре, республикабызның көньяк көнчыгыш районнары мөхтәсибләре, Әлмәт районы имамнары, мөәзиннәре һәм актив мәхәллә халкы катнашты. Чараны Әлмәт районы мөхтәсибәте оештырды. Чараны ачып Татарстан Республикасы мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин мөселманнарны изге ай белән тәбрикләде һәм Рамазанның дәресләренә тукталды. Ураза вакытында инде дәрес алабыз. Димәк, без үзебезне үзгәртә алабыз. Үзебезне үзгәртергә көчебез бар икәнлеген аңлыйбыз. Ифтар вакытында исә, димәк, без пунктуальник эшләп алабыз. Чөнки дөньяның иң пунктуаль чарасы булса ифтар. Бер көн суга калмый. Әлмәт районы мөхтәсибе Исмәгыйль хәзрәт Сөнгатуллин Татнефть компаниясе җитәкчелегенә үзәк мәчетне төзекләндергән өчен рәхмәтләрен әйтте. Шулай ук ул мөхтәсибәткә һәрдаим ярдәм иткән шәһәр оешмалары җитәкчеләренә дә рәхмәт сүзләрен җиткерде. Бүген мактау сүзләре әйтелде. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә бит, кемдә кем эшкә рәхмәт дип әйтә алмаса, үзенең Раббысына рәхмәт дип әйтә алмас ди. Шуның өчен иң беренче дөньяларны юктан бар итеп, безләрне ниъмәтләндереп, сәламәтлек биреп торучы һәм менә шундый дөньяларда яшәтүче Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва таалагә хәмәтләребез, сәнәләребез, шөкранәләребез һәм мактауларыбыз булса иде. Чарада чыгыш ясаучылар Рамазан аеның мөселманнарны берләштереп, нәфесне тәрбияләп, җаннарны, тәннәрне һәм уйларны чистартырга мөмкинлек бирүен ассызыкладылар. Ифтар мул табыннар артында дәвам итте. Ахырда барча катнашучы илебез, республикабыз иминлеге өчен дуга кылды. Инҗи Хәсәншина, Алия Муратова, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ата-бабаларның тормыш тәҗрибәсе, мирасын иртәгә саклап калу өчен бүген үк эш кылырга кирәк. Шуны исәптә тотып, Мирза Таһиров исемендәге 1-нче лицейда әбиемнең күңел сандыгы исемле чара узды. Милли гореф-гадәтләребезнең берсе булган аулак өйдә укучылар, укытучылар, әти-әниләр дә катнашты. Лицей атриумында 2нче сыйныф укучылары һәм әти-әниләре бүген алар үткәнгә кайтты һәм үзләре белән тамашачыларны да үткәндә калган шигелгән сөргеле, челтәрле һәм самаварлы авыл өенә алып китте. Егетләргә җырлап күрсәтик әле. Мин татар халкының онытылып бара торган гореф-гадәтләрен, бәйрәмнәрен хәтердә яңарту максаты белән балаларыбызга шул җырлы, уенлы
матур кичәләрне күрсәтү максатыннан менә шушы кичәне оештырырга булдык. Бу сценарийда үткән әби бабайлар чорындагы җырлар белән хәзерге заман җырлары үрелеп бара. Татар халкының милли киемнәре турында җырлар, аяк киемнәре турында шигүле сөлгеләр, ашъяулыклар, алар бик күп төрле. Һәм балаларның уен җырларында алдык. Шума үрдәк шума кыз, кәриязе кәрия, түбәтә, езек салыш, бу уеннарны уйнап күпме гашкылар табышкан да, күпме парлар кавышкан. Үткәннән бүгенгә җитә авылларның да сәбәбе милли мирасны саклардай гаиләләр булганга ди тарихчылар. Бүген бу эшне тәрбиячеләр, укытучылар оештыра. Әти-әниләр исә төп ярдәмчеләр. Биюләр әзерләдек. Бөтен әти-әниләр белән җырлар өйрәндек. Ни өчен? Чөнки без менә бу татар халык иҗатын, элеккеге татар халык күренешләрен, йолаларны саклап калу өчен безгә бу чаралар бик мөһим дип уйлыйм. Әбиемнең күңел сандыгы алдан язылып әзерләнгән булса да, импровизациягә урын булган кич утыруга әверелде. Килгән кунаклар да бик рәхәтләнеп, үз белгәннәрен күрсәтте. Аулак өйнең актив катнашучылары булды. Рәдифә Нигъманова, Алик Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Документларны тикшерәсе урынга машина йөртүче хатын-кызларны бәйрәм белән котлап юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәүнең мөһимлеген искә төшерде. Халыкара хатын-кызлар көне уңаеннан Әлмәт автоинспекторлары юл хәрәкәте куркынычсызлыгы учреждениесе белгечләре белән берлектә автоледиларга аеруча игътибар белән китте. Традицион акциядә Алсу Нуриева да булып кайтты. Поздравляем вас с 8 марта. Желаем счастья, здоровья, любви. Вы мама? Да, и бабуля еще. И бабуля даже. Автоледи өчен чәчәкләр акциясе юбилейный спорт сарайы янында узды. Документларны тикшерәсе урынга алар машина йөртүче хатын-кызларга лалә чәчәге тапшырдылар. Этот весенний праздник наполнен теплом, светом. Бу язгы бәйрәм җылылык, яктылык һәм кайгыртуыгыз, зирәклек һәм игелегегез өчен ихлас рәхмәт хисләре белән тула. Сез илһамландырасыз, ярдәм итәсез, гаиләдә, хезмәт коллективларында һәм бөтен җәмгыятьтә уңайлыклар тудырасыз. Юлларда игътибарлы һәм җаваплы булган хатын-кыз машина йөртүчеләргә, шулай ук иратлар белән бер рәттән юл хәрәкәте иминлеге сагында торучы гүзәл хезмәткәрләргә аеруча зур рәхмәт. На страже безопасности дорожного движения. Халыкара хатын-кызлар көне алдыннан ел сайын дәүләт автоинспекторларның экипировкасына тематик предметлар өстәлә. Бер кулларында аклы, каралы жезл булса, икенчесендә лаләләр бәйләме. Бүген алар туктаткан хатын-кызларга көтелмәгән бәйрәм булды. 8 марта. Желаем счастья, здоровья, любви. Чтобы вы оставались такой же красивой и всегда любвеобильной. Сезнең документлар фразасы урынына бәйрәм кәефен алу бик күңелле булды ди Гөлгенә Минкина. 30 ел руль артында йөрсә дә, мондый акциягә беренче тапкыр эләгә. Мин бүген иртән уйлаган идем, что мине если автоинспекция туктатса, то они меня обязательно җибәрәләр. Дәүләт автоинспекциясенең уяу хезмәткәрләреннән руль артында булган бер генә хатын-кыз да игътибарсыз калмады. Давайте счастья, с праздником вас. Спасибо. Хороших дорог. Спасибо. Хатын-кызлар бүген дәүләт автоинспекциясе хезмәтләре туктатканга шатланып, күтәренке кәеф белән юлларын дәвам итте. Күрсәтелгән игътибар, котлаулар һәм аларның иминлеген саклаулары өчен рәхмәт сүзләре белдерделәр. Очень приятно, даже мурашки по коже. Очень-очень приятно, спасибо большое. Всегда такая смотрю, думаю, что опять без меня-то? Теперь повезло, спасибо большое. Алсу Нуриева, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Заманча кызлар матур гына түгел, көчле, җитез һәм теләсән инде сынауларны үтәргә әзер. Моны 2нче мәктәпнең 7-11 сыйныф укучылары исбатлады. Халыкара хатын-кызлар көне алдыннан уку йортында "Ягезәле кызлар" дигән мавыктыргыч хәрби спорт уены узды. Катнашчыларга бер вакытта катлаулы һәм мавыктыргыч сынаулар аша үтәргә кирәк иде. Алардан физик әзерлек кенә түгел, ә хәрби хезмәткә бәйле белемнәрне белүдә таләп ителде. 2нче мәктәптә халыкара хатын-кызлар көнен кызыклы һәм таны белү программасы белән билгеләп үтәргә уйлыйлар. Чарада 7-дән 11 класска кадәр составында 5 кеше булган 7 команда катнаша. Катнашчылар һәм тамашачылар өчен әлеге бәйрәм көндәшлек, матурлык һәм назлылыкны берләштергән чын бүлеккә әверелә.
Легендар Калашников автоматын сүтүдә һәм җыюда тизлек кенә түгел, хәрәкәтләрнең төгәл эзлеклелеге дә мөһим. Кызларның нәфис бармаклары оста һәм тиз хәрәкәт итте. Һәрбер очко команданың йомгаклау нәтиҗәсендә роль уйнады. Шуңа кызлардан максималь концентрация таләп ителде. Язилә Әхмәтгәрәевага яхшы нәтиҗә күрсәтергә алдан әзерлек булыша. Мин үзем патрон җыйдым, без аны дәрестә абызыр кабатландык. Һәм минем дусларым автомат җыйдылар тоже дәрестә абызыр. Без беренче урын хәтим. Автоматтан төс итеп мишеньга эләгү характер тәрбияле һәм концентрацияны яхшырта ди кызлар. Катнашчылар гәүдәне күтәрү күнегүләрендә башкарды. Яхшы физик форма һәм җиңүгә чын ихтияр күрсәттеләр. Ә менә хәрби званияләрне белү этабы кызларның армия тарихы белән кызыксынуларын гади рядовойдан алып маршалга кадәр погоннарында яхшы ориентлашуын дәлилли. Рената Елмеевага әзерләнергә әтисе булыша. Ул өлкән прапорщик. Я вспоминала так. Пустой погон – это рядовой, стрелочки – это сержанты, а полосочки – это лейтенанты и капитаны. Бу этапның финалы аеруча кызу була. Беренче урын өчен 9 А һәм 11 сыйныф командалары көрәшә. Войны было звание генерал армии. Сколько было, все тихо, сколько было звезд. Все, можно я ставить. Икенче мәктәптә узган ягезәле кызлар уены кызларның төрле сынаулар үтәргә сәләтле булуын исбатлады. Мы стремимся одно, чтобы дети развивались в патриотическом направлении. Безнең өчен балаларның патриотик юнәлештә үсүе мөһим. Шуңа күрә мондый чараларны еш үткәрәбез. Балалар ныграк дуслашалар, яңа күнекмәләр алалар. Бу аларга студент чакта да кирәк булачак. Получают навыки, дальше если идут студентами, чтобы у них какие-то были навыки. Ярыш йомгаклары буенча җиңүне 9 Б сыйныфы командасы яулады. Алсынуриева, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.